Зейдә кулланылган батареяларны җыю урыны булдырылды. Шул рәвешле андый контейнер шәһәребезнең бер кибетендә урнаштырылган. Гулькин авылында яшәүче Галина Литовченко үтеп барганда очраклыгына әлеге яңа контейнерга тап була. Ул батареяларны махсус шундый урыннарга салынып бик хуплый. Мин биредә батареяларны җыю контейнеры булуны белмидем. Гомумән мин батареяларны җыеп барам, аларны капчыкка салып, балалар аша мәктәпкә тапшырам. Хәзер инде биргә китереп салачакмын, ди Галина Литовченко. Бүгенге көндә каты көнкүреш калдыкларын утилләштерү үтә мөһим проблема булып тора. Батареяларны теләсә кая ташларга ярамый. Бер кичкенә генә батарея 20 квадрат метр җиргә зыян китерә. Аккумулятор батареяларында аеруча куркыныч матдә кургаш, кислота силте бар. Алар әйләнә-тирә мөхиткә һәм кешеләрнең сәламәтлегенә зыян китерә. Әлеге проблеманы хәл итү ниятеннән Зәйдә инициатив төркем барлыкка килде. Уңайлы контейнерлар 2 шәһәр кибетенә урнаштырылды инде. Бу үз чиратында бүгенге көн вазгыятенә муафик булган экологик акция. Без батареяларын дөрес утилләштермәүенә бик борчылдык. Бу уңайдан контейнер алуга средства җыйну оештырдык. Аңа эшмәкәрләр һәм шәһәрдә яшәүчеләр кушылды. Һәм әлеге акчага 2 контейнер алынды, ди Ирина Сюльдина. Ирина Сюльдина кулланылган батареяларны махсус урынга җыйнап, район шәһәр экологиясын саклауга ярдәм итәсенә ышана. Резиме Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.